Хәерле кич, исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Ямле җәй кичендә сезне Саба дулкыннары телевидениесын карарга чакырабыз. Бүген 16 июнь җомга көн эфирда атна информацион программасы. Узган көннәр район тормышында нинди вакыйгалары белән истә кала икән? Алдагы минутларда сезне шулар белән таныштырырбыз. Бу атнада район советының чираттагы сессиясы булды. Утырыштан Әлфия Мөбәрәкова хәбәре. Утырышның секретариаты сайланганнан соң депутатлар көн тәртибенә кертелгән мәсьәләләрне тикшерүгә күчтеләр. Беренче көн тәртибе Татарстан Республикасы Саба муниципаль районы уставына үзгәрешләр кертү хакында иде. Депутатларны бу турыда юридик бүлек начальнигы Альберт Миннекаев таныштырды. Утырышта катнашучылар шулай ук Татарстан Республикасы Саба муниципаль районында муниципаль хезмәте турында нигезләмәләргә үзгәрешләр, район советының 76 номерлы карарына үзгәрешләр турында белешмәләр алдылар. Район советының 86 номерлы карарын гамәлдән чыкты дип тану турында карар кабул ителде. Район советы утырышында катнашучылар алдында финанс бюджет палатасы рәисе Шамсун Сунгатов чыгыш ясап, 2017, 2018, 2019 елларның план чорына районның бюджетына үзгәрешләр кертү турында таныштырды. Депутатлар һәр карар проектын бер тавыштан кабул иттеләр. Район хуҗалыкларында күп еллык үләннәр чабылып, терлек азыгы әзерләүгә керештеләр. Бүген үләннәрнең каротин кебек маллар өчен бик тә кирәкле, файдалы элементларга бай вакыты. Бүгенге көндә районда күп еллык үләннәр 500 гектардан артык мәйданда чаптырылган. Терлек азыгы әзерләү эшенә туган як җәмгыяте, Саба җәмгыятенең тимершык бригадасы, Юлбат авыл хуҗалыгы предприятиесе беренчеләрдән булып кереште. Шушы көннәрдә безнең иҗат төркеме Юлбат хуҗалыгының Мәртин бүлекчәсендә баручы эшләр белән танышып кайтты. Һава шартлары башка елдагыга караганда үзгә, шуңа да азык әзерләү быел бераз соңгарак калынды. Мәртин бүлекчәсендә бу көннәрдә яшел масса өчен үстерелгән арыш җыеп алуга керешкәннәр. Атна 10 көннән күп еллык үләннәрне суктырачаклар. Ферма янындагы базга көн дәвамында 600 тонналап синаж салырга планлаштырабыз. Яңгырлар ява. Беренче укустан укымассылар яхшы булачак дигән өмет бар ди хуҗалык агрономы Нәфиq Нуриәхмәтов. Бүген көндә безнең синаж салу башланып китте. Кичәгенә без обедтан соң башлаган идек менә. Кичәге көнгә 270 тонна салынды. Бүген менә дәвам итәбез, хәзер 200 тонна салынды инде хәзерге вакытта. Көн дәвамында шул 600 тонна салырга дип планлаштырабыз көндәлек инде. Көннәр матур вакытта безнең ягып куелган 170 гектар арыш участогы бар. Шул участоктан синаж әзерләргә дип планлаштырдык. Безнең планлаштырылган 200 гектар мәйдан Үзем шәчеп куелган арыш инде, 30 гектарның ана бу көтүгә йөртеп ашаттык малларга. Хәзер ул җирне эшкәртеп куйдык инде, һәм алга табабыз. Менә шу 200 гектар участокны 23 июльгә кадәр әзерләп куярга тиешбез инде күп еллык үлән чәчәргә. Чөнки күп еллык үләннәр безнең Мәртин бүлекчәсендә бик кирәк, чөнки ит токымлы малларны монда йөртеп ашату өчен участокларны булдырырга кирәк. Менә бу күршедә генә 200 гектар участокта без алдагы елны булдырган идек инде. Алар өчен бик уңышлы туры килде инде бу. Монда лицензия да бар. Катнашмасында овсяница, ежа сборнилар һәм барсына кушып эшләгәндә бу безнең көтү йөртергә менә дигән участок барлыкка килде. Безнең планнар шундый инде, малларны ел дәүләгендә ток итеп алып чыгу өчен 3000 тонна безнең синаж кирәк безгә, 3000 тонна силос кирәк. Һәм 250 тонна печән әзерләргә кирәк булачак инде безгә. Һәм кимендә бер 3000 рулон салам әзерләргә кирәк инде. КАМАЗ машиналары яшел массаны бер-бер артлы ташып кына тора. Эш иртәнге 6 тулганчы башланып, кичке 8-гә кадәр дәвам итә. Хуҗалыкта азык алыр өчен мәйданнар җитәрлек. Ел уңышлы килгән очракта план тулысынча үтәлер дигән өмет бар. КАМАЗ шоферы Илсур Миннамуллин эштә тоткарлыклар барлыкка килгәне юк. Техника көйсезләнә башласа да, тиз арада кирәкле запас частьләр белән тәэмин итәләр ди. Бу машина белән инде мин 15 ел эшлим. 15 ел дәверендә синаж салабыз, җәйге эш вакытында уборкаларда катнашабыз. Бүген көндә менә Мәртин агрофирмасына ярдәм итәбез. Көндәлек шул 15-20 рейс йөрибез.
9 тонна ауырлығы келе. 2 тапқыр ошаталар, зарплаталары біз зорланарлық түгіл, уақытында беріп баралар. Бүгін күнде зорланарлық түгіл, әйбет балдары. Ишигизни яратасызмы? Ішіне яратабыз, яратмасам болмай, өзіміз тәймейіндебіз шулай тұрып, әйбет. Мәртин бүлекшәсендә ит өчен 800 баш мөгезле эре терлек асрыйлар. Киләчәктә ниятләре 1000 башка җиткерү. Моның белән бәйле рәвештә азыкны да күпләп хәзерләргә кирәк. Бу эшләрдән тыш кырда чүп үләннәренә каршы гербицидлар белән эшләү тамамланган. Тукландыру исә дәвам итә. Алдагы көннәрдә авыруларга каршы эш башланып китәчәк. 185 гектар майданда көзге бодай да яхшы гына үсеш алып киткән. Дәвам итәбез. Республикада 4-нче хастахана ирләрдә була торган чирне яңача дәвалау технологиясын үзләштерде. Хәзер Саба районында да җенес бизе аденомасын лазер ярдәмендә алу ысулы белән операция ясый башладылар. Саба район шифаханәсендә зур яңалык булды. Җенес безләре аденомасын дәвалауда Мәскәүнең Сеченов исемендәге 1-нче дәүләт медицина университеты табиблары булышлыгында яңа методика гамәлгә ашырылды. Аденома ир-атлар арасында киң таралган чирләрнең берсе. 50 яшьтән узган һәр 2 ир-атның берсендә күзәтелә ул. Авыру башта үзен сизелмәскә дә мөмкин. Шеш зурайган саен ул сидек каналларын кыса һәм авыру көчәя. Бу чирне бары тик операция ясату юлы белән генә җиңеп була. Мондый операция Саба үзәк шифаханәсендә булып узды. У меня есть сертификат врача-уролога, поэтому я себе позволил поднять вопрос, который касается проблем мужского населения, особенно пожилого возраста. Это заболевание нижних мочеиспускательных путей, в частности, аденома предстательной железы. Тема очень интимная, мужчины редко приходят в больницу с данными проблемами, пока их действительно не прижмет. Но, поверьте моему опыту, моим знаниям, аденома поражает практически все мужское население старше 60-70 лет. И, естественно, когда Раис Нургалиевич спросил, какое направление урологии мы можем развивать, мы рекомендовали ему вплотную заняться с нашей помощью, с нашим опытом именно в этом направлении. Огромную благодарность хочу сказать правительству Республики Татарстан, лично Раису Нургалиевичу, за то, что они, прислушавшись к нашим проблемам, решили помочь в первую очередь это с оборудованием. Это оборудование уникальное, оно в республике имеется всего, не в республике, в России имеется всего лишь в количестве 4 штук, последнюю завезли в Москву. И, естественно, это эксклюзив, который мы хотели бы продвигать уже на территории нашей республики, не только района. Переговоры с брендовыми организациями, такими как РКБ, как Онкодиспансер, с поддержкой нашего министерства уже и ведутся. И в перспективе, если у нас все нормально получится, здесь будет мастер-класс практических занятий эксплуатации данного вида оборудования для обучающего молодого поколения, это интернов, ординаторов, молодых врачей, которых мы будем рады приветствовать на базе нашей клиники. Лисхуздан Фуат Тухбатуллин, Кукмарадан Салават Хаҗиевлар табибларның беренче карлыгачлары булды. Мондый операция ясау өчен алар Казанда 7 ай буе чират торырга тиеш булганнар. Мәскәүдән килгән табиблар беренче булып Татарстан җирендә мондый операциялар ясауларына һәм яңалыкның башында торуларына сөенәләр. Наша клиника выполняет лазерные инуклеации при аденоме предстательной железы. Мы являемся пионерами в этой области в нашей стране и имеем наибольший опыт. И на прошедшей конференции в апреле в Москве, которая проходила у нас в клинике, мы представляли наши первые результаты по лазерной нуклеации. И тогда же познакомились с главным врачом этой клиники Маратом Рафаэловичем, который заявил желание освоить данную методику вместе со своим коллективом. Благодаря администрации района было приобретено соответствующее оборудование. И воплощение, скажем так, той мечты и ожидания пациентов получить малоинвазивное лечение, они, вот, благодаря, еще раз говорю, Марату Рафаэловичу, благодаря администрации района, они осуществлены были. Вчера были произведены 2 операции. Ну, в чем преимущество метода, я просто расскажу для желающих. Это
возможность при помощи лазерного волокна удаления аденомопредстательной железы любых размеров. Эта операция делается без разрезов, сопровождается минимальным кровотечением. Пациент на 2 сутки, на 3 уходит домой. Это позволяет экономить колоссальные средства бюджета на содержание пациентов и дает хорошие отдаленные результаты в плане выздоровления пациентов и дальнейшего течения болезни. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Минниханов ярдәме белән кайтартылган кыйммәтле лазер техникасы алга таба тик тормаячак. Аның белән баш табиб, уролог Юсупов Марат Рафаилович җитәкчелегендәге бригада эш итәчәк. Республикада санаулы гына булган бу техника өчен Татарстан хөкүмәтенә сабалылар да зур рәхмәт әйтәләр. Саба табибләре шушындый уникаль операциялар ясауга сәләтле безнең. Районда бүгенге көндә 18 ирекле янгын сөндерү командасы эшләп килә. Алар ут белән бәйле бәла казалар булган очракта һәрвакыт ярдәмгә ашыгучылар. Янгын сөндерү машиналарының төзек булуы әлбәттә мондый вакытта төп рольне уйный. Һәм менә шул максаттан ел саен авылларда урнашкан ирекле янгын сөндерү командалары арасында смотр конкурслар үтә. Быелгы бәйге турында киләсе хәбәребездә. Янгын сөндерү техникаларының төзеклеге, чиста пөхтә буялган булуы, эшкә әзерлеге, су, ягулык белән тәэмин ителгән булуы бәйгедә каралган һәм исәпкә алынган төп критерийлар. Комиссия да нәкъ менә шуларга игътибар бирде. Чөнки техникаларның күпчелеге бик үк яңа түгел. Шуңа да аларны даими күз уңында тотып, төзеклеген тәэмин итеп туру кирәк. Янгын булган очракта ирекле янгын сөндерү командалары эшчәнлегенә күп нәрсә бәйле. Техника һәр вакытта да төзек булырга тиеш. Ежегодно мы проводим смотр-конкурс на лучшее содержание пожарной техники среди сельских поселений района. У нас на территории района числится 22 единицы техники, это приспособленные бензовозы и плюс пожарная техника. Данный конкурс мы проводим в целях поддержания данных добровольных пожарных команд в постоянной боеготовности. Также мы премируем в этот день за участие в тушении пожара. За каждый ликвидированный пожар каждый участник тушения пожара получает по 700 рублей. Кроме этого, за то, что они здесь участвуют, мы также выделяется премия. И те люди, которые занимают призовые места, 1, 2, 3 места, также поощряются денежными вознаграждением. Кроме этого, мы встречаемся, общаемся, беседуем с водителями. Если какие-то вопросы, проблемы возникают, стараемся эти вопросы решить. Потому что на пожаре это одно, а при общении в таком смотр-конкурсе это совсем другое. В принципе, это мы стараемся ежегодно проводить, чтобы видеть, знать их в лицо и содержать, чтобы, как говорится, они находились всегда в исправном состоянии и готовы были выехать на тушение пожара, которым мы их вызываем. Но мы технику смотрим, во-первых, внешний вид состояния, исправность техники. Вот если для чего мы сюда их приглашаем, для того, чтобы если эта техника уже прибыла сюда, собы, например, скажем, из дальних деревень, это уже говорит о том, что данная техника способна выехать на тушение пожара. Также делаем внешний осмотр, акцент, чтобы как и внешне они выглядели более-менее удовлетворительном состоянии. Ну и исправность, ГСМ расспрашиваем водителей, по запчастям какие проблемы возникают. Если вопросы какие-то есть, еще раз говорю, то что мы стараемся либо с руководителем крестьянских фермерских хозяйств, либо с главой поселения совместно этот вопрос решать. Ну, в принципе, почти все главы поселения стараются данную технику содержать, понимать, когда пожары происходят, мы им звоним, как говорится, чтобы они технику направляли. Все стараются, да, как говорится, с этим более-менее относиться, потому что пожар есть пожар, после пожара ничего не остается. Даже некоторые главы поселения в связи с отсутствием некоторых водителей, кто-то по болезни, кто-то по семейным обстоятельствам, сами приехали за рулем данной пожарной техники. В связи с отсутствием водителей даже. Җәйге чорда янгын чыгу куркынышы бик зур. Эссе һава торышы һәм кешеләрнең ваемсызлыгы да моңа сәбәп булырга мөмкин. Менә көннәр җылынып китте бит инде. Шуңа өстәп әйтәсем килә. Көн җылынган саен янгын куркынычы да артып китә бит инде безнең. Һәм менә озакламый печән җыюга керешеп китәчәкләр име. Печәннәрне әзерләгәндә чи килеш, китмәгән килеш имәсеннәр инде. Теге кызып янып китүе мөмкин. Шулай ук менә сабан туйлары да җитеп килә. Күп итеп кунаклар кайтачаклар инде. И шулай ук менә кайткан кунакны бит насыйлар, мунчалар кертәләр име, шашлыклар пешерәләр, ухалар пешерәләр дигән шикелле. Менә шушындый эшләрне башкарганда инде мунчаларны, морҗаларны шулай ук әзрәк бер кат карап чыгып, ремонтлап тотырга, сылап тотырга кирәк инде. Тимер трубаларны категорически кулланмаска кирәк дип әйтәм. Менә шашлыклар пешергәндә инде, ухалар теге ачык учакта дип әйтик инде, ризык пешергәндә, менә бу янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен бозмыйча гына
түгел үтеп башкарсыннар бу эшләрне дип әйтәсем килә инде. Ирекле янгын сөндерү хезмәткәрләренең үз эшенә бәйгегә җаваплы караганнары күренеп тора. Мингәр авылыннан килгән Расимханов 2011 елдан әлеге вазифада. Машинасының җылы гаражы бар, үзе дә аның төзеклеген карап, тикшереп кенә тора. Машинага кирәк әйберне алып кайтып бирәләр. Казаннан безнең куратор Фәрит, ул бигәбәт нәрсә сорасаң шуны алып кайтып бирә. Акчаны да түләп баралар зарланарак түгел. Вакыты эшләрне дә эшләп торам. Бик әйбәтендә күңелле эшләве. Яратып эшлим эшемне. Кайда булса да, кемгә булса да ярдәм итәм, Аллага шөкер. Вакытында барып, вакытында чыгып җитәргә ясын. Ватылган дәвердә пожарныйга шалтыратып, мин машинаны сүтәм дип, ремонтка туктым дип хәбәр итәм дәген. Миңа табыра бирәләр, мин сүтәм, ясап бетерүгә машинаны яңадан уже депога доклад бирәм, что мин әзер дип. Авыл җирлекләре башлыклары янгын куркынычсызлыгы мәсьәләләренең бик тә актуаль булуын аңлап, профилактика эшенә басым ясыйлар. Мәсәлән, Сатыш авыл җирлегендә бер янгын сөндерү машинасы бар. Аны озак еллар Сәйдәш Галиев иярли. Сатыш авыл җирлеге буенча су алу урыннары да игътибар үзәгендә, өлкәннәр белән даими аңлату эшләре дә алып барыла. Безнең Сатыш авылында 6 җирдән алып була, безнең Бигәнәй авылында 4 җирдән, Мамалай авылында безнең 3 җирдән алып була, Казанчы Бигәнәйдән 2 җирдән безнең алып була. Без 3 айга бер пожарный инспекторы, аннары газовик үзебез һәм медпункттан чыгып, 80 яшьтәге ялгыз торучы әбиләрне карап чыгып, куркынычсызлык кагыйдәләрен өйрәтеп, җайтырып, шундый үткәрләр оештырып йөрибез. Команда хезмәткәрләрен эшкә тарту өчен янгын сөндерү бүлеге җитәкчелеге кызыксындыру бүләкләре дә ясый. Конкурс вакытында машиналарны тәртиптә тотканнары һәм конкурска ныклап әзерләнгәннәре өчен җитәкчеләре Илдар Закиров рәхмәт сүзләре җиткерде. Җиңүчеләр дә билгеләнде. Әзерлек буенча 3нче урын Ыйыт командасына бирелде. 2нче урынга Килдебәк, 1нче урынга Орташ авыл җирлекләренең ирекле янгын сөндерү командалары лаек булды. Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе Равил Гасимов һәм район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов җиңүчеләргә грамота һәм бүләкләр тапшырды. Районыбызның өлкән буын вәкилләре турында сөйләвебезне дәвам итәбез. Яулаштау авылында гомер итүче Мәсфүрә әби Галимҗанова 10 июнь көнне үзенең 90 яшен каршы алды. Сатыш авылында яшәүче Зәйнәб әби Мустафинага 95 яшь тулды. Өлкәннәрне район җитәкчелеге бәйрәмнәре белән котлады. Юбилейлар турында безнең репортажларда. Сезнең олуг юбилейгыз. Әйтәсе килмәйди 90 яшь дип. 18 яшь тулган көнегез белән. Шын күңелдән район хакимияте башлыгы Рәис Нургалиев исеменнән, башкарма комитет җитәкчелеге исеменнән сезне шушы олы юбилейгыз белән тәбрик итәбез. Сезгә исәнлек, саулык, тазалык, аиләгездә тынычлык, иминлек булсын, балалар белән, оныклар белән матур яшәргә насыйп булсын, яме? Районыбыз җитәкчелеге исеменнән Мәсфүрә әби әнә шундый матур теләкләр, истәлекле бүләкләр Россия президенты Владимир Путинның котлау открыткасын кабул итеп алды. Халыкны социаль яклау идарәсе авыл җирлеге Яулаштау урта мәктәбе җитәкчеләре белән бергә гомер бәйрәмендә аны балалары, оныклары, туганнары да тәбрикләде. Балам дия безне кадерләп үстерәсең, и матур сине бәкәем күзләр тия күрмәсен. Бәкәем кояш кебек күңелең, сәламәтлек бирсәң Ходай озын булсын гомерең. Бәкәем кояш кебек күңелең, сәламәтлек бирсәң Ходай озын булсын гомерең. Мәсфүрә әби үзе төп чыгышы белән Килдебәк авылыннан, әти-әнисе колхозчылар була. Бүген бик олы яшьтә булса да, тормышның һәр мизгелен бөтен нечкәлекләренә кадәр хәтерли. Абыйларым эшкә чыгып китеп, эш таптылар да икәвем. Берсе Хатип, берсе Әхмәт Нәкыйп безне кайтып алдылар. Мин беренче улакта латин алфавиты, латинча укырга кергәнем инде. Шунда алар кайтып алгач, без шунда киттек читкә. Кайда инде бу? Урал табылары төбендә булай токтагына бирелгән не ул язмаган янда. Шунда инде ул корал ишетгән завод, анда бик тикшереп калганнар, төрмәдә булмаганмы? Тегендә булмаганмы, ил сатмаганмы? Шунда квартира әзер булды инде. Шунда баргач, мин яңадан беренче класс укыдым бит инде укыдым. Яңадан беренче класска кирдем, бер ел рус сөйләргә кирәк, рус телендә бер татар юк. Шуннан инде анда 4 ел яшадык без. 5нчегә чыккач, шу эшләр беткәч,
иле тынычлангач, илгә кайтырга булды инде. Әниләрнең дә нәрсәсе килмәде, без анда ияреп беткән инде. Беренче кече шунда укыдык та инде. Аннары әбиләргә кайттык. Әбиләр чиратта да заводта рус авылы. Шунда рус мәктәбенә керер өчен кайттык инде бигрәк. Шунда мин 5нче класска төштем. Сеңнем 3нче класска төште. Шулай итеп без заводта белем алдык инде. 7 еллык мәктәпне тәмамлагач, Сабада укытучылык курсларында укып, Шәбия Шүрши авылына укытырга кайта. Сабага барып укырга дидек, укытучылыкка укыттылар. 60 көн 2 ай укыдык та, 10 көн экзамен бирдек, 70 көн булды инде. Шул вакытта безгә стипендия да бирделәр, тамак та түләде инде. Столга киреп ашыйбыз. Авылга кайтырга җарага инде. Шунда торабыз. Аннары мине сразу рус авылы дип, шунда ярдәне рус авылы Шәбия Шүршигә. Аның күпер бар авылны уртага белә торган күпернең тягында татарлар, бу ягында руслары. Менә шул Шәбия Шүршигә рус класслары җибәрелә мине. Буйга кичкенә булса да нык характерлы яшь кыз иң усал укучыларны да буйсындыра һәм тыңлата белә. 1946 елда исә яшь белгечне Явлаштау авылына рус теле укытучысы итеп җибәрәләр. Шунда эшли башлагач, Казан педагогия училищесында читтән торып белем ала, лаеклы ялга киткәнче балаларга белем бирә. Явлаштау авылы егете белән тормыш башлап җибәрәләр. Касыйм исемле. Касыйм исемле бигә кеше тракторист ул трактористка укып кайткан. Трактор тәңгәс миналар шиде, көндез идә торады инде. Идә торганда каралты куянны карый, ишегалларын карый, малтыгар вакыты олата куяны сау, идә дә куяны инде. Ходай. 7 бала таптым мен, 7 бала. Балалар барса исән сау истәләр. Кайсы укыт барсында укыта тырыштык инде. Расибесмен сенә. Әнә хатын исәм, балалар, малайлар исән. Хаманда шу Касыйм җиргә тракторда җәре малае. Кайгы хәсрәтне дә мулдан кичерә Мәсфүрә әби. Сугышларны кичеп кайткан, гомер иткән ире 60 яшендә тулмыйча вафат була. Аннары инде 2 улын, 1 кызын мәңгелек йортка озата. Шөкер, бүгенге көндә 4 баласы аның иң ышанычлы терәге. Аллага шөкер, бөтен нәрсә бар. Ашарга бигрәк тә ашарга шуга бар. Мин бик яратам укырга. Китаплар бар. Мин бик яратам йөрергә. Тормышы әйбәт булсын, балакай, җылы тыныч булсын бигрәк тә. Без күргән сугышларны күрә язбасын. Юбилер бүген кызы Вәсилә һәм аның балалары, оныклары белән кадер-хөрмәттә яши. Кулыннан тәсбихын төшерми, Коръән укый, әдәби китаплар укырга да ярата. Намазларын да калдырмый. Һәр кемгә хәер дугаларын кыла. Безнең әни бик тырыш булды, әти дә бик тырыш булды. Гомер буе механизатор булып эшләде. Теге сугыштан саусызланып кайтса дагын, мин гарип, мин ни дип утырмады. Эшләде, башта үрнәктә трактористлар курсында укыткан инде, әни укысан кеше булырсың дип, тамагыбыз тук булды. Күрше тирәләренә дә тегермән тартып кайткач, әбиебез инде шушкыш ни белән, белә торган шушкыш белән онлашып чыгады. Касыйм тегермән тартып кайтты, кыймак булса пешереп ашагыз дип. Әбиебез дә бик мартые. Әниебез безнең иртәбаштан чыгып китәдер, кич кайтадыр, кич белән дә мәктәпкә төшеп дәфтәрләр тикшерү бар ул вакытта. Үйгә дә күп итеп кайтадыр. Әти бик булышты инде. Әти малны карыйдыр. Әни идә югында. Әби үлгәннән соң инде ашарга да пешереп ашатадыр әтиебез. Тамак тук булды инде. Капка төпләрендә йөреп кайта инде. Зиратларга барып укып кайта инде. Әнинең каберенә зират кылдым, Касыймның нинә зират кылдым. Бу якларга чыгып керә. Шакырган җирдән берсеннән дә калмый. Мәктәпкә шакыралар инде бик яшь. Бер нинди бәйрәмнәрдә калдырмыйлар. Мәсфүрә апа дип шакыралар, каршы алалар. Şeyler içip şaytıp kayta indi, onda rahmet de indi. Onları oşlardan bir de kaldırmıyorlar, bir kişi de kaldırmıyor aştan. İsen emin bulsun, ağırtmasın, öz akılında, özü şu unuttu indi ol, kişiye cafan bulmasın. Az ağırı, asat ölüm birsin, Xuday Teala deyindi. Meytem kişiye birine kişi kirmegen, kimden köp yaşasın bilmiyor, özeni idim indi. Hazır günde Allah'a şükür indi. Мәсфүрә әбинең картлык көне бик бәхетле. Балалары янәшәсендә 17 оныгы, 29 оныгчыгы аның өчен üzülеп тора. Авылда да бик ихтирам итәләр үзен. Аллаһы Тәгалә аңа хәерле имин гомерләр бирсен.
Июнь айында үзенең юбилейын билгеләп үткән тагын бер өлкән буын вәкиле Сатыш авылындагы мәркишерә Зәйнәп апа Мостафина 1922 елның 12 июнендә дөньяга килгән. Тумышы белән Соба кызы. Яшьлек еллары район үзәгендә әби Ватан сугышы башлангач, Шәмәрдән Казан тирәләрендә төрле эшләрдә үтә. Сигән яры Сатыш авылы егете Мөхәммәтҗан абый белән гаилә корып, 8 бала үстерәләр. Аларның барысында укытып, яхшы тәрбия бирәләр. Кызганычка каршы тормыш иптәше 17 ел элек бакыйлыкка күчкән. 2 улы да мәрхүм. Юбилярның калган 4 малае, 2 кызы исән-сау. Һәр вакыт әниләренең хәлен белеп торалар. Уяна белән үстем. Минем әнием 3-нче яшемдә үлеп киткән әниемне белмим, үземнең әниемне. Уяна белән үтеп, ул аңар эш булды өйдә эшләргә. Әти савыт кыра торган иде, оғыз савыттар, оғыз табаклар. Менә шуларны буяп пишкә тыгып эш эшләде. Менә шуның өчен мин шул баланың ненең, шул әнинең, шушы яшь әниемнең балаларын карап, урамнан кирмәдем инде, бәләкәй белән тартып, шулар белән шунда уйнап йөрдем тыкырыгыбызда. Анда тыкырыгыбыз бар. Үсеп киткәннән үземнән бер-ике улы яшь дусларым белән, уйнаган иптәшләрем белән Казаннарга да барып эшләдем. Татмаринкаларда да эшләдем. Итек фабрикында. Аннан кайтты Шәмәрдәндә эшләдем. Авылдан китергән ашлыкларны принимать итеп тордым мин. Зур класста укымасам да 4-нче класста гына бетергәнем. Аларны принимать итеп алып, шулай итеп эшләп тордым. Шуннан апамның үзем белән бер туган апам бар инде, үлде ул хәзер. Берәү генә яшәр. Шуның шул кайтыра кушкач, мине ирем малайым бар, мәһә китте бер үзең менә тору җитем, миңа иптәш дип әйткәч, шунда кайтып шуның белән яшәп тордым. Менә шуннан яшәгәннән соң шулай итеп менә шушы нигә килеп чыктым инде. Сатышка. Менә алып киттем дип иптәшем әйбәте, ул да бик авырты булды. Бик операция белән интекте. Bütün yerlerine operasyon satıp yüreğine tavuk kukuyu katlayıp bir üsep mine şunun bile ölüp gitti. Hazır 17 yılından ölgenine. 17 yıldan beri şu balalar bile yaşap duram indi balakayım. Әбинең 22 оныгы, 28 онык чыгы бар. Бүгенге көндә ул килене Гүзәлия оныклары тәрбиясендә яши. Şu семьяга 91 елда килем булып төштем. Onda iş bala tarbiyalab istirdik indi birga. Zaşqa qarşı 20 yılda indi. 26 yıl birga turabız. Onun tarbiyasında biz kimgadir balalarım tertipli işen oldular. Olga tabada indi birga bik uzak itip yaşarga indi. Atı itip. Mutlar sular kiştin, batmadın, ağır yıllar bilep atladın, birişmedin jilge buranğa, şınның nesinde kişi bulganğa, jeşlerine şol kirse de, sen bit bizim için yürek türünde. Uzak yaşa, kadirli biz ağırmışa, sen dünyada bizge birgine. Авыр хезмәт, итәк тулы балалардан кала аңа әле кайнанасында тәрбияләргә туры килә. Бергә яхшы торганга аның хәер фатихасында алабыл. Бүгенге көндә үзе дә хөрмәтләнеп яши. 5 вакыт намаз укый, гәзит, журналларны караштыргалый. Сәламәтлеге яхшы булган көннәрдә балалары кайтышка кайнар ризыклар әзерләп куярга тырыша. Шәмәрдәндә яшәүче улы Сәүбән Мустафин да гаиләсе белән әнисен котларга кайткан иде. Әнибез Bizini okılga üretkendir diye beklemindi. İşke kaldırmadı ol bizini. Ölük bitkil firma yendi. Şunda ol gitedirik sağa 4 manda uyanadıyık. İyi gitedirik Ali Cünne başarga dayıgıyık. İyi mektepke koytup da gitedirik. Yani şuşu haripligine üret indi. Şuraya deyip biz bit bir ögüne tügül bitini bizde. Üskü de kirek, oşarga da kirek. Barı tabadır iyi. Balamak bulsa da pişirip biledir bize ondan. Şolay ettirip mine barыбыз да өсіп жеттік енді. Тұрмышлы балаларымыз бар, балалардың балалары бар енді. Міне оларға шүкір яшап тұра енді.
Әлі өзін-өзі жүртеймәне. Мен олым тұшында тұратым келе. Міне біз аны, біратына атырмай, yok қойтамды ел. Өзінің негізге қойтасым келеді. Әби кунакларга хөрмәт итеп килгәннәр өчен рәхмәт сүзләре җиткереп, җитәкчеләргә өйдә уңайлыклар булдырырга, ремонт ясап, түбә алыштырырга ярдәм итүләрен сорап мөрәҗәгать итте. Бу инде шушында тұратым келе шул инде. Үземнең туган авылымнан да ортагырак инде. Менә шуның өчен мен балакаем колхозында әзрәк ярдәм тұратым келе инде. Шушы өйнең түбәләренә дә кирәк. Түбәл сürüşü фарабек беткән инде, анда басып та булмый. Аннан менә кругы мәҗрәк төшереп алырга да кирәк. Яшьлек еллары авыр сугыш вакытына туры килгән юбиляр бу яшькә кадәр яши алуына шиксез шатлана. Һәр өлкән кешенең балаларына ярдәм итеп, аларның уңышларына сөйнәп, бәхетле картлыкта гомер кичерү теләге чынга ашсын иде. 12 июньдә илебез халкы Россия көнен билгеләде. Бәйрәм уңаеннан Саба үзәгендә тантаналы концерт булып узды. Бәйрәмгә килүчеләрне сәхнәдән район башкарма комитеты җитәкчесе Равил Гасыймов тәбрикләде. Ил көннәребезнең моннан соң да тыныч тормышларыбызның матур һәм яхшы булуын теләде. Ил көнен билгеләү кешенең патриотик хисләрен дә тәрбияли. Ә инде шушындый бәйрәмдә кулыңа паспорт алу 14 яше тулган һәр бала өчен аеруча горурлык хисе тудыра. Шуны истә тотып бәйрәмне оештыручылар, Яшь гвардия, Бөтен Россия иҗтимагый берләшмәсе активистлары һәм районның паспорт виза бүлеге хезмәткәрләре 9 яшь райондашыбызга шәхесләрен аныклаучы таныклык тапшыру миссиясын башкарды. Паспортларны яшьләребез башкарма комитеты җитәкчесе Равил Гасыймов кулыннан алды. Әлеге тантаналы күренештән соң бәйрәм концерты башланып китте. Райондашларыбызның күңелен мәдәният йорты хезмәткәрләре һәм үзешчәннәр ачты. Рамашкалар сөйүші шәгу, бәғәбәті шексіз аңлата, мәңгі жауабы сені сұрауға, яратмейді бәлкі ярата. Мәңгі жауабы сені сұрауға, яратмейді бәлкі ярата. Рамашкалар үмітші шәгу, қояшы ақ бәғіті ләшә. Yıldızlar yana birgeler, üzüne ting şeşege sili kübelek, varlık oyunlarına koyurmuş diller, bir tüpte üsteler bəhətli güller, gümleri yolunda bulmayın əttirek, bəhətli bulurğa barısın girek, gümlerim yolunda bulmayın əttirek, bəhətli bulurğa barısın girek. 10 июньдә спорт сөючеләр велосипед ярышында катнашты. Әлеге ярышлар 12 июнь Россия көне уңаеннан оештырылды. Спортчыларны тантаналы шартларда башкарма комитет җитәкчесе Равил Гасыймов сәламләде. Бәйрәм белән котлады, уңышлар теләде. Бу елгы узыш Сабадагы Аргама картодромында оештырылды. Дистанция 8 чакрым тәшкил итте. Бу укучы балалар һәм хатын-кызлар өчен. Ир-егетләргә бирелгән дистанцияны 2 тапкырга күбрәк 16 километр үтәсе булды. Патриотик рух спортчы райондашларыбызны берләштерде бу көннән. Алар өчен җиңүгә караганда бигрәк тә катнашу мөһимрәк иде. Спортчылар мондый бәйгеләрдән үзләренә сихәт, күңелләренә ләззәт ала. Ә инде нәтиҗәләргә килгәндә урыннар яшь категорияләренә карап билгеләнде. Призлы урын алучылар яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге грамотлары, акчалата бүләкләр белән бүләкләнде. Атна информацион программасында бүгенгә шулар, чыгарылышыбызны реклама дәвам итәр, аннан соң без сезнең белән җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз. Мы победили, потому что мы были вместе. Люди разных национальностей и вероисповеданий одной большой Родины. Они так же, как наши отцы и деды, плечом к плечу стоят на защите нашей Родины от насилия. Победили фашизм, победим и терроризм.
Ходить устал? Иди на портал. Экономьте свое время. Пользуйтесь порталом госуслуг Татарстана. На сайте работает 240 быстрых и удобных сервисов. Вводите показания счетчиков и оплачивайте услуги ЖКХ. Подавайте заявление на постановку ребенка в детский сад и отслеживайте статус заявки. Оплачивайте услуги детского сада. Проверяйте оценки ребенка в электронном дневнике и пополняйте карту школьного питания. Записывайтесь на прием к врачу, оплачивайте налоги и штрафы за нарушение правил дорожного движения. Сотни тысяч людей ежемесячно получают электронные услуги и экономят время с порталом госуслуг Татарстана. Присоединяйтесь к нам также с помощью мобильного приложения. Не теряйте нас там, где ездят машины. Что вы знаете о наборе социальных услуг? Это страховка на случай тяжелой болезни. Это когда можно выбрать деньги. Деньги – это неправильный выбор. Лечение может стоить очень дорого. Например, онкология до 2 миллионов рублей в год. Ну, о наборе социальных услуг я знаю, но сосед мой не знает. И отказался от услуг социальных. И теперь ежемесячно 10 тысяч на лекарства тратит. Не надо брать деньги. Я очень жалею, что от лекарств отказалась. Что вы знаете о наборе социальных услуг? Это когда в случае отказа от денег лекарство можно взять на любую сумму. Но это спокойствие моей семьи. А сколько стоит ваше здоровье? Илебездә яшәүче халыкларның уртак тарихы һәм киләчәге бар. Бергә яңа җиңүләргә ирешәбез. Безне гасырлар дәвамында ныгыган дуслык бәйли. Көч-куәтебез йөрәкләр бердәмлегендә. Халыклар төрлелеге, Татарстан байлыгы. Федеральное агентство лесного хозяйства и авиалесоохрана предупреждают: соблюдайте правила безопасного поведения в лесу. Берегите лес. Обнаружили пожар? Звоните 8 800 194 200. В городе, как всегда, пробки. Потеряв терпение, можно потерять жизнь. Не пересекай черту. Татмедианың 3 һәм оннан да күбрәк басмасына языл һәм призлар уйнатуда катнаш. Квитанция копияләрен почтага җибәр һәм телефоныңны күрсәтергә онытма. Укы һәм ут. Улы идәни булса, кешесенә шул кирәк. Алмазда җиһаз ясыйлар, заказыңны бир тизрәк. 6 елдан артык мебель базарында эшләүче Алмаз җиһаз җитештерү предприятиесе заманча корпуслы мебельләр, бүлмә ишекләре тәкъдим итә. Сыйфатлы материал, төсләр күптөрлелеге, киле бүлшәү, кулай бәя, 6 айга кадәр бүлеп түләү мөмкинлеге, 2 елга кредитка бирү, 3 ел гарантия, яхшы дизайн һәм иң мөһиме югары сыйфат. Барысы да бездә, Алмазда. Сыйфатлы, затлы итеп ясый белә осталар. Эшли белеп эшләгәч, бар яктан да ыталар. Алмаз мебель. Без сезнең өметләрне аклыйбыз. Журнал «Ялкын» — это издание, воспитавшее не одно поколение. Многолетняя история, современный стиль, молодежные тренды. Яркое будущее вместе с журналом «Ялкын». Подписка оформляется во всех почтовых отделениях и на сайте.
Внеси свой вклад в борьбу с преступностью. Стань участником акции «Жизнь без наркотиков». Знаешь о фактах их продажи? Сообщи в полицию. Позвони 02 или обратись в дежурную часть ближайшего отдела внутренних дел. Подробности акции на сайте МВД Татарстана.